Хәерле кич, хөрмәтле җәмәгать. Менә мин икенче бүлекне ничек башлап җибәрдем. Кем карагандыр, башын соңа ташлагандыр инде. Игътибар иткәнсездер. Машиналар, төркчә араба кар астында. Ул хатта безне менә Азербайҗанда тугандаш җөмһүрият, тугандаш халыкның төп җирендә карыйлар. Үзбекстанда безнең тугандаш халыкның җирендә карыйлар. Аларда инде бу тансыккадыр инде бу кар. Шушындый күләмдә инде карлар да юктыр. Шуңа күрә мин шул теге машинаны кар астында күрсәттем дә, шул әйтәс килә. Ул менә ничек халыктан мин монда нәрсә дип әйтә? Аллегория дип. Халкыбызда ничек яшермәсеннәр? Этимология, лексика, мәсәлән, төрки халыклардан, телләреннән килгән сүзләр, уртак без куллана торган сүзләр дип, ничек гасырлар түгел инде, дистәләр, еллар дәврендә ничек яшермәсеннәр безнең татар халкынан. Инде ул Аллага шөкер нитеп килә, кайтып килә. Ул борын замандагы безнең ата-бабаларыбызның хәзинәсе, кулланган лексика, кулланган сүзләр. Шуңа күрә мин инде бераз шул темага сөйлесем килә. Вакытында Үзбекстанга барган чакта, анда мин мәсәлән Ташкент өлкәсе, Галабина районы һәм Үзбекстан Республикасының 5 еллыгы исемендәге пахта совхозы, хәзер аны пятилетка дип атыйлар. Шунда торган чакта ул безнең анда мәрхүм инде кызган каршы Гаухар апа, безнең әти бабалар яктан, әби яктан туганнар ялар. Ул әби безгә киләдер, бездә инде татарча сөйләшәдер. Без анда Үзбекстанга барган чакта шуны игътибар иттем. Ул саф үзбәк телендә сөйләшәдер. Шулар белән, һәммәсе белән. Алар инде нәрсә дип урыс әйтә? Своей стихии. Алар электән барып урнашкан. Безнең күп, хатта минем әле мин университетны тамамлаганда әти бераз мазаклаганмы, юкмы, миңа әйтә, менә Ташкент шәһәрендә бездә инде бик күп анда, Самарканд өлкәсендә, Самарканд шәһәрендә, Ташкентта төрле алар Чиназ дигән балачактан кулакка кирип калганлар исемләр. Чөнки анда туганнар бик күп. Хәзер инде алар беләсез, инде буыннан буынга ынтыла. Шунда мәсәлән туганнар бик күп. Алар шунда бик күп урнашкан. Әти әйтәдер, менә әни яктан, минем әни яктан bir туганы бар икән. Шул анда хатта Ташкентта эшләгән әллә торг дигән, әллә бер зур кибетнең мөдире булган, әллә торгта эшләгән, бик шундый бер җитәкче булган инде. Вакытында ул акча күп ясаган. Хатта аның 5 йорты булган һәм 5 йортында 15 келәме булган. Хәзерге кешегә инде ул келәм дисәң, исе китми, ул чакта беренчедән ул 500 сум торадыр, зур келәм мәсәлән, шундый хакы буладыр. Икенчедән алар бик дефицит, теләсә кемгә ләкмидер. Аны келәмне менә монда шәһәрдә дә мин килгән чакта исемдә әтинең бер туган сеңлесе, шуның теге гостиный дип атыйлар, зур бүлмәсендә дувар дип әйтәләр төрекләр, бездә стена дип, стенага элеп куйган зур келәм. Ул вакытта шул келәмнәр белән горурланалар, мактаналар бераз. Менә шуның 15 зур келәме булган. Анда да келәм бит ул, менә бу сатып алган ул бер өлеше мәсәлән синтетика, әтегендә бәлки ул теге Үзбекстан бит күршедә генә ул. Кайсы илләр белән, Афганистан мәсәлән, Иран белән булган манда
теге сәүдә элемтәләр белмим, Афганистан белән булгандыр бәлки. Бәлки шул илләрдән килгәндер ул келәмләр, шундый зур матур келәмләр. Саф инде нидән? Юннан инде алар. Теге синтетика булмаган иде ул келәмләр. Әле менә синтетика белән кушкан алар 500 сум торадыр. Шул инде баллар булмагач, хәләҗифте булмагач, шул кибетнең мөдире менә мөрәҗәгать иткән без әнигә, синең бер балаң, 10 балаң бар, берәүе риза түгелме килеп торырга шунда Үзбекстанда. Соңдан мин инде дөнья калдыргач, шушы байлыкка хуҗа булыр дип. Әти әллә маза калып, әллә нәрсә миңа әйтә, менә бар ди, Үзбекстанга байып торырсың шунда ди. Әни ишетеп алды да китте, ул акча корты кеше, акча корты булып йөргән, байыган кешеләрдән ераграк ди балам ди. Бәлки дөрес тә улдыр. Алар акчага башын салган. Ул тик безнең бабаларыбыз, мәсәлән, ата-бабаларыбыз сәүдәгәрләр, алар инде Үзәк Азияга барып, мәсәлән, анда караваннар бұл ара қызық инде. Әйтерсең маймыл күргәннәр. Аптырап әйтеп торалар. Караваннар йөргәннәр. Күрдегезме, ничек комакчалыйлар миңа? Ничек менә монда тирән фикерле инде бер кызык нәрсә сөйләргә. Ул мин сезгә күрсәтмәдем, кайсы вакытта артыннан килеп комакчалыйлар хатта. Шул караваннар белән йөргәннәр, ата-бабаларыбыз өйрәнгәннәр, телләрне кулланганнар, сәүдә кылганнар. Алар бит инде андагы, мәсәлән, шул хәзерге шул үзбәк халкы, инде алгыс тагы да Türkmen халкымы, Кыргыз халкы, Казак халкы, алар бит татарча сөйләшмәйләр инде. Ничек инде үзең телеңне өйрәнеп, аларны телен өйрәнеп бармасаң, файдасы да булмый. Тагы артымнан берсе килә әле менә. Кышкырып килә менә. Менә булай иттек. Әйе, шуңа күрә алар гел шул телләрне кулланып торганнар, өйрәнеп торганнар. Шуңа күрә татар телендә фарси бик сүз күп кирип киткән. Шуңа күрә безнең татар халкының теле бик бай. Телебездә бер нәрсәлән күренешне я бер нәрсәне алыгыз, нәрсәне дөньядагы аның 3-4, хатта 5 исемләре бар татар телендә. Менә ничектер менә әйтәс килә монда Татарстанда төймә дип әйтәләр. Кайык дисәң аңламыйлар. Бездә мәсәлән Уралда, Көньяк Уралда татарлар кулланалар кайык дигән сүзне. Һәм күп шундый сүзләр. Мин аны монда килдем дә татар, урыс сүзлегенә карыйм, излим, юк. Бик күп анда. Мәсәлән, кадак дип әйтәләр, бездә шигә дип әйтәләр, мәсәлән, Казакстанда да бәлки шигәдер дип әйтәләр. Шул безнең телебез байыган ул чакта. Чөнки сәүдә алып барганнар, беләсезме, җәмәгать. Ул безнең менә матурлыкны күрсәтим дә сезгә бераз. Мәсәлән, ул вакытында мин укыдым. Мәскәүме, Петербург булмагандыр әле. Мәскәү, Түбән Новгородмы, тагы нәрсә, Нижгар дип атыйлар татарлар. Төрле шәһәрләрдән теге урыс сәүдәгәрләре чит илгә барганда, шул теге Каспий диңгезе аркылы барганнар инде фарси халыгына, һәм гарәп илләренә барганнар, Төркиягә барганнар, сәүдә алып барганнар. Алар тырышканнар татарларны үзләре белән алып барырга караванда. Чөнки берничә сәбәп. Беренчедән, татар халкы теге каравандагы караван агзалары инде бер ягыннан, мәсәлән, алар телне беләләр. Теге урысларга караганда, чөнки безнең бит якын телләребез. Түрк теле, үзбәк теле, кыргыз теле,
Кавказда бит революция кадар кымыкмы тилинде шунага якын татар дип атаганнар. Мәсәлән, Азербайҗанда Лермонтов вакытында язган теге Белла нәрсәме, әллә Максим, нинди томида да ниләр хикаяләрдә, нинди хикаяләрдә, мәсәлән, язылган татар дип, хатта менә без Биләсуарга барган чакта, анда район җитәкчесе башлыгы миңа әйтә, менә Лермонтов язган, да татар дип, ул татар хакында түгел, Азербайҗан хакында. Әйе, революция кадар әллә 20 елга хәтле Азербайҗан дип атаганнар, шахсларны 35 елга хәтле төркләр дип атаганнар. Соңыннан Сталин аларны Азербайҗан дип исем кушкан дип, шулай гел мен шул мәгълүмат белән шундый таныштым мен. Менә әйтәсем килә, шул бара безнең татар анда белә, өйрәнә, чөнки сәүдәгәр, ул файда булсын дип, ул әйтәм инде шул беренче урында, әгәр дә файда китерсә, тел белү ул өйрәнә. Алар баралар, саталар. Икенчедән, алар бер диндә. Безнең сәүдәгәрләр, андагы сәүдәгәрләр мусулманга бүтән дин әһелләренә караганда күбрәк ышанган. Әйе. Өченчедән җәмәгать алардан салымны азрак алганнар. Салымны. Менә булай да күрсәтим әле сезгә. Бу мусулман булгач, шуңа күрә аларны теге урыс карваннарына чакырып, гел татарларны шунда тотканнар. Чит илгә барганда алар уртак тел табырга ярдәм итсен дип. Әйтем бар бит, татарга талмач кирәкми дигән, татарны талмач не нужен дип. Менә шуңа күрә. Шуннан киткән инде ул менә безнең тел байлыгы. Минемчә, менә Островский дигән бар, Александр Николаевич Островский, ул драматург дип атыйлар аны, мәсәлән. Аның пьесаларында мәсәлән, татар телен кулланалар. Шул сәүдәгәр, мәсәлән, Ничкин дигәнме? Әллә кем шунда. Ул әйтә, по-татарски юк, по-русски нет ди. Тагы нәрсә дип, төрле сүзләрне кулланалар инде. Шуңа күрә алар шул сәүдәгәрләрдә шул килгән төрки сүзләре кирип калган. Алар шул татар сәүдәгәрләр белән, сатып алучылар сәүдәгәрләр белән эш иткәндә, гел татарлар тырышкан үз телен кулланырга, чөнки беләсездер инде, Габдулла Тукай борчылып бит язган, ник татар урыс телен өйрәнми дип. Инде сәүдәгәрләр өйрәнмәгән инде. Шуңа күрә алар инде урыс сәүдәгәрләре файда өчен тырышканнар, гел кулланырга татар сүзләрен сәүдәчен. Инде ничек инде менә. Анардан башка, минемчә, татар сәүдәгәрләре урыс сәүдәгәрләре белән караван белән барган чакта алар үзара бит теге әйтә бит, Сибир татарлары гәпләшә, сөйләшкәннәр, әңгәмәләшкәннәр, бераз, хатта кайсылары ислам динен кабул иткәннәр. Сез беләсездер, Афанасий Никитин дигән, урысча әйтмешле, хождение за 3 моря, 3 диңгезгә йөрү дип. Анда бит ул китабын, теге төп китабын укыгыз анда. Ул менә безгә китерәләр, анда күрсәтмиләр, ул Афанасий Никитин бисмиллахи рахмани нәрсә рахим дип, нәрсә дип башлап җибәргән. Ул чөнки аңлаган, ислам динен кабул итсәм, миңа куркыныч булмас, миңа файда булыр, миңа гел ярдәм итеп торырлар дип баш эшләгән. Шуңа күрә ул Афанасий Никитин сәүдәгәр, урыс сәүдәгәре, гел шул тырышкан инде, алар белән уртак тел тауып, беренче ислам динен кабул итеп, шуңа күрә ул исән сау бурылып кайткан. Хәзер дә, мәсәлән, гарәп иленә барыгыз, анда, мәсәлән, вакытны саат диләр алар. Анда карасагыз, хатта
күп табасыз ниләрне, сүзләрне. Ул Коръән китабында инде бер сүзләр инде, ә менә халык үзе кулланган лексика. Анда инде икенче сүзләр, мәсәлән, анда икенче сүзләр кулланалар. Шуңа күрә гарәп телендә кайсы сүзләр сакланып калган хәзергә кадәр. Әгәр дә бер кеше кызыксына татар теле белән, ул шул гарәп теленә нине лексикасын кызыксынып караса, укып, анда еш байтак дип әйтәләр татарда, сүзләр таба. Менә бездә эшләп яталар төне көне. Кар күп яуса да барыбер инде чистартып яталар. Шуны әйтәсе килә. Ул ата-бабаларыбызның хәзинәсе. Арабызда безнең кызганычка каршы нәрсә дип әйтәләр? Урысча годы забвения. Минемчә ул менә әгәр дә кемдер телне, үз телен хөрмәт итмичә, гел ничек инде битараф булса үз туган теленә, киләчәктә бер кайчан ул үкенәчәк, чөнки менә тагы күрсәтим. Чөнки тормышта туган тел һәр чакта да кирәк. 97 елны Төркиядә булганда, ана без бер атна торыпмы, Төркиядән киткәнник, учак диләр, самолетны, түрк кардәшләребез, мәсәлән, анда шул Кипр утравына барганда, анда да татарча сөйләшкән, мин гел кызыксынып, безнең барган делегатлар, без 10 кеше, шуның арасында мин иң шундый актив булдым. Күрше шәһәргә барып кайттым, танышып әллә кемнәр белән. Шунысы инде тауларына менеп төштем анда. Шул таудан төшсәм, анда Өлкер дигән бер машинага язылган, ул кибет янында тора, бер сөйләшеп киттем дә, алар мине чакырдылар. Нигә инде? Хәзер без шул өйрәндек инде, истәл дип инде. Шул теге бездә Татарстанда бер сүз кулланалар, Оренбур өлкәсендә 2 сүз, икенче сүз кулланалар. Ашаулык диләр инде бездә. Ашаулыкка чакырдылар. Шунсы әйтәсе килә, әһәмиятле. Мин татар телендә сөйләштем, алар мине күбесенчә аңлап тордылар. Хәзер адәм баласы безнең инглиз теле белән кызыксынып, кайсы телләр белән кызыксына. Беләсезме, җәмәгать? Теге әйтәләр, туганнарыгыз ди, авыр чакта да кирәк ди. Шун кебек менә бер мизгел сез каядыр итәсез, инглиз теле белән Британияга барасызмы? Анда сезне көтеп торалармы? Анда, мәсәлән, Африкадан халык күп. Минем хатта бер абыемның кызы шунда тора. Анда ди, шул теге Африкадан килгән халыкларга бик ирек бирәләр, аларга льготалармы? Без ди бик авыр хәлдә яшибез ди, финанс ягыннан ди, матди ягыннан ди. Та кайсы илләргә барасыз? Мәсәлән, барасыз сез Төркиягә, барасыз гарәп илләренә, барасыз иң беренче, мәсәлән, Үзбекстангамы, Казакъстанга, Кыргызстанга, Төркменстанга, анда аңлашыла. Әле мин монда бер шаш тарашхана күрсәткән, шунда Төркменстаннан килгән, ул бездә институтта, университетта укыган бер төркмен малае. Соңдан һөнәр алгач инде, университетны тамамлагач, шуңа карамастан шул эшенә кермәде, укыган эшенә, шаш тарашханада эшләп калды. Шул миңа бер вакытта мен сорап алдым да, төркмәнчә ничек була, язып алдым сораулар, анарга әле интернетта да бар, шуны сораулар бирдем, ул миңа ашыкмыйча җавап бирде. Соңда мен аны ачып караган, тыңлап торсам, һәммәсе аңлашылып тора. Әгәр дә ашыкмыйча сөйләсә кеше, бөтен нәрсәне аңлап була. Вакытында мин балалар, сабыйлар, балалар дөньясы дигән
кибеткә барган чакта китеп барам, анда бер адәм кычкырып телефоннан Төркия белән сөйләшеп тора. Ашыкмыйча шулай сөйли, мин аны һәммә сүзләрен аңладым дисә дә була. Чөнки ул менә шулай ашыкмыйча сөйләгән сүзләрне аңлап була. Шуңа күрә инде ачуланмасак инде татар булай да аңлый, мин әгәр дә менә мине Үзбекстанда хатта карыйлар, анда комментарийлар язган. Мин инде анда тәрҗемәче бар, нәрсә иде? Тәрҗемә итәргән инде бер ни бар, программа. Мин анда хатта уйлаган идем, үзбәк телендә җавап бирим, шулай дип, тик мин аларны шикләнә башладым, әйтәм, я дөрес язмаслар дип. Ул теге автопереводчик дип атыйлармы, аларга кайсакта ышаныч юк. Әгәр дә сез ул телләрне белсәгез, бераз шунда кулланырга була. Чөнки җәмәгать, мин әйтәсе килә. Менә ничәнче ел булды? 18нче елдамы? Гагаус кардаш халкыбызның җирендә халыкара конференция узды. 16нчы, әллә 15нче ел, 16нчымы, 15нчедер бәлки. Конференция узды. Шунда мин видео ясадым да, монтаж ясадым. Инде монтаж бетергәч, менә ихтибар иттем. Мин бит Төркиядән килгән атаклы кунакларны, хатта анда Түрксой дигән җитәкчесен, кайсы кешеләр катнашты бу конференцияда, мине аларны исемнәрен кертмәгән икән. Инде мин тоттым да, шул теге видеода түркчә уйладым, әйдә, тәрҗемә итеп куйым әле дип. Инде хәрефләре дөрес язылсын дип, үзем түркчә бераз белсәм дә, шуңа карамастан мин теге тәрҗемәчеме шул теге программа, шунда салдым сүзләрне. Гафу итегез. Гафу итегез дип яздым, урысча инде. Гафу итегез, извините. Менә ынтылып калганмын, юк, өстәп җибәрдем. Гафу итегез, извините, в конференции принимали участие также высокие турецкие гости дип. Конференцияда югары дәрәҗәле түрк кунаклар да катнашты дип яздым мин аны. Инде тәрҗемә итсен дип матурлап, шул теге түрк хәрефләре бездә бит юк, кызганычка каршы ул теге клавиатурада. Шуңа күрә мин инде түрк клавиатура түрк хәрефләре белән матур гына шулай чыгарыр дип көтеп торам. Ул миңа тәрҗемә шулай килеп чыкты. Мәләсеф дип. Мәләсеф. Кем белә түрк телен, мәсәлән, анда гафу итегез дисә, мәсәлән, анда афәдерсенез дип, мәсәлән, афәдерсенез дип язылыр, чыгарга тиеш. Бу мәләсеф. Мәләсеф дигән кызганычка каршы дигән. Ягъни, к сожалению дип. Күрдегезме, ничек тәрҗемә итте? Күрдегезме, менә әгәр дә шунда бераз түрк телен белмәсәм, шул дөрес менә тәрҗемә икән дип, шул сүзләрне кертеп җибәрсәм, ул нәрсә булыр, җәмәгать? К сожалению, в конференции принимали участие турецкие гости высокие дип. Күрдегезме, ничек кабул итәчәкләр алар? Шуңа күрә мин аны сокландым, шатландым. Шул теге түрк сүзләрен белгәнгә шатланып киттем. Шуңа әйтәсе килә. Ул теге хәзер бар бездә теге интернетта тәрҗемә итә. Аларга минемчә ышаныч та юк. Менә карагыз. Түрк кухнясына түрк кардәшләребез монда утыра. Түрк кардәшләребез. Менә түрк кардәшләребез Төркия кафесында утыралар. Вот. Алар үзара күрдегезме менә? Менә татар теле киләчәге куркыныч астында, минемчә. Чөнки менә алар киләләр, хатта нидән
Қырғызстаннанмы, Қазақстаннанмы, мәселен, қонақлар, Түркиядан, мәселен, келелер. Алар ұшырашалар. Мұнда біздің Татарстанда шәһәрләрдә үзбәк рестораннары шактый, кафелар күп. Мәселен, хатта шул таджик кафелары бар, бик күп шәһәрдә. Бахор дигән ни түрк кафелары бар. Ана икенче бүлекне төшергән чакта түрк кафесі булды. Менә Төркия кухнясы дигән, мәселен, төрле мәселен кафелар бар. Алар анда инде килеп шәй генә эчеп утырса, күңел ачып, сөйләшеп, алар телләрен саклап кала. Инде алар барыбер менә шушында гражданлык алып тормаса, кайтса, бигрәк тә алар телләрен онытмаячак. Безнең татар халкы хәзер инде күрсәтегез, мәсәлән, вакытында мин бер әйтәсем килә, ул Төркия халкы хакында булмады фикер. Мин журналда, бер журналда Татарстандагы язып чыгардым. Менә мәсәлән безнең шәһәрдә кайсы милләтләрнең, алар хатта Кавказдагы бу нигә кагылмый, Түрк безнең кардәш Азербайҗан кагылмый, бүтән анда Кавказда бүтән ике бер дәүләт бар. Шулар теле бар. Шуларның башкаласы исемен кушып, кафелар, рестораннар ачылып җибәргән. Тагы нәрсә, мин шул журналда язып чыгардым. Без җәмәгать күз алдыбызга китерә алабызмы? Мәсәлән, Казанда, шул аларның башкалаларында, шәһәрләрнең үзәгендә татар исемле, татар, мәсәлән, ризыклары, татар кухнясы нәрсә дип атыйлар инде шул. Татар рестораны, татар кафесі дип нисеп язылган. Я Казан дип. Күз алдына китерә аласызмы шундый хәлне? Юк. Бәлки мин тагы әйтәсем килә. Кабатлап. Мин Төрки дәүләтләренә кагылмыйм. Мин бүтән Төрки халык булмаган милләтләр хакында сөйлим. Чөнки анда мине шуны борчый. Безнең миңа вакытында конференцияда бер Афганистаннан килгән бер иптәш үзбәк мәйтте, татар тик нидә генә, айда гына юктыр инде, бәлки бөтен җирдә. Мин аны бераз инде шикләнгәнем, хак түгелдер бәлки, ул миңа комплимент рәвешендә әйтте инде дип. Соңда мин караганым, миндә хатта СССР чорында, Кавказда, шунда кайсы автономияларда күпме татар. Менә шунсы на игътибар иттем. Кайсы автономияны алма, кайсы анда союздаш җумһуриятны алма, һәммәсендә татар саны бар. Күпме, азмы? Шуңа күрә татар кайда гына юк. Хатта менә мин Чукоткада анда вакытында 150 мең кеше торган, хәзер кызганычка каршы инде 47 мең калды. Шунда 3%, менә 100 кешедән 3 кешесе, 1000 кешедән 30 кешесе, 10 меңнән 300 ме? Шулай булып чыгамы? 10 меңнән 300 кеше, менә 900 кеше Чукоткада хәзер тора. Мәсәлән, шул 50 мең булса, 47 инде 50 меңгә караса, шулай 900 кеше мәллә 3% ма яши татар Чукоткада хатта. Кайда гына югалар. Алар үзара очрашып, менә ничектер мөнәсәбәткә кереп, бәйләнешкә кереп, бер-бер белән очрашып, инде Чукотканы алсак инде аны комит инде. Анда беләсезме, хатта сез аның күләмен белмәсәгез, мин сезгә аңлаттырам. Мәсәлән, Татарстан ул вакытында Арал диңгезе картада исеккә төшерегез, Арал диңгезе. Шундый күләмдә ул. Инде Арал диңгезе хәзер юкка чыкты дисә була. Шри-Ланка утрауны алыгыз, Шри-Ланка. Шри-Ланка шул Татарстан күләме булып чыга. Әле шул 65
70 мең квадрат километр арасында. Чукоткада мәселен, анда Татарстанда 4 миллион, ғафу итегез, 4 миллион кіші яши Татарстанда. Шул 67-68, ғафу итегез, 68 мең квадрат километрда. Чукотка инде 700 мең, 10 тапқыр бола. 10 тапқыр. Ол әгәрдә дұрыс болса, инде анда табиғат яқшы болса, хава торышы яқшы болса, тормыш яқшы болса, ойлайбыз, ол 10 тапқыр болғаш, зуррақ, анда мәселен 40 миллион халық яшарға тиеш. Анда не барса 47 мең кіші тұра, қазір қалды. Көрдіңіз ме, ненде кең жерлер, шунда да нехатлы орын буш. Нешегенде татарлар анда ұшырашсын еді, ол Певекні алығыз, Ойленні алығыз, мәселен анда тағы Лаврентий деген мәселен, енді тағы ненде енді тігі ұмтылады тұра башқаласы Анадыр деген мәселен. Көрдіңіз ме міне, нешег андалар ұшырашсын. Енді бүтән нелеріні алық, түбәкілеріні, анда қатта яри міне, әлі Ульян өлкәсендә мәселен, шунасын инде мәлләме нидә Мордовияда, бигрәк тә Пенза мәселен өлкәсендә анда бар авыллар, зур авыллар бар, хатта бер авылда аны менә безгә әйткәннәре Гагаузида имеш иң зур Аврупада иң зур авыллар Гагаузида дип, бірсі имешни Конгас 15 мең халық, Капчак 10 мең халық дип. Ул бәлки хак түгелдер җәмәгать. Мин аны урыс телендә дә шул тикшереп бер видео сармын да, шунда сөйләрмен. Алар Гагауз кардәшләребез бераз шулай менә икенче видеоны шулай башлаган җирдә. Бераз урыс телендә карарлар да үзләре нәтиҗә әйтерләр, хакмы сүзләр юкмы? Менә Пенза өлкәсендә анда Аврупада иң зур дип аталамы авыл. Анда ничә мең, 15 меңме, әллә күбрәкме татар яши ди. Хатта 4 мең ничә мәчете бар ди. Менә. Анда инде ни бәхәссез инде, анда безнең кешеләр мәсәлән туган телен саклый алалар. Менә элек менә мин аны теге узган елны Сарыкташ дигән булдым нидә авылда. Анда хатта ташка сарыкны китереп куйганнар, Сарыкташ дип язып куйганнар, матур гына. Меңдә тарихын 1746 елны урнашкан ушында татарлар дип. Мин элек уйлаган идем, Екатерина чорында татарларны күчергән дип. Инде килеп чыкты, бу хатта шул Елизавета 2 патша чорында килеп татар шунда урнашкан. Менә аны хәзер инде кызганычка каршы элек гөрләп торган шул теге кичкенә генә бер елга, кичкенә түгел инде Сакмар елы, мин хата әйтәм. Шунда Сакмар елга буенда мәсәлән урнашкан авыл элек гөрләп торгандыр. Хәзер кызганычка каршы анда әбиләр генә калган, тик шул теге авылдан балларын алып килеп, җәй көнне теге әбиләрен, оныкларын, уллары, кызлары алып килеп, җәй көн ташлап китәләр. Шунда файдасы бар, чөнки алар әбиләр белән әңгәмәләшеп, бераз татар телен өйрәнәләр, татар телен искә төшереп, үзен татарлыгын аңлап, шулай яшәп китәләр. Ансы яхшы ягы бар инде. Икенче шул җитмәгән җире шул, татарлар анда кызганычка каршы битеп бара, авыл битеп бара. Хатта менә Татарстанны алыгыз, монда татар авыллары аркасында Татарстан яшидер, чөнки безнең менә абруйлы бер язучы Фаузия Байрамова ханым, Фаузия ханым Байрамова сөйләгән вакытында Казанга килгән инде югары уку йортына керергә. Шунда ди миңа ди ниттеләр хатта ди. Хатта ди алар кем очрамады ди, алдыма кем очрады, шул мен ди һәммәсенә ди исәнләшә, сорыйм ди, кайда менә шул
юл менә күрсәтегез миңа, кайсы тарафта ул югары билим уку йорты аларга. Шул берсе дә миңа татарча җавап бирмәде. Һәм анда татар ничә процент, әллә бер 10 татардан бер 4 кешесеме, 4-әүме татар. Шунсы да хатта менә шул миллион халык яшәде. Шунда ди бер кешесе татарча миңа җавап бирә алмады ди. Менә шәһәрдә безнең телебез битеп бара. Инде минем фикерем буенча менә уйласаң, шәһәрдә алар югары уку йортлары күп, югары билимле адәмнәр күп. Ник алар менә туган телен белмиләр алар. Авылларда, мәсәлән, татар халкы битеп бара, шунда да алар авылда тел сакланып бара. Анда югары уку йортларына бик аз керә авыл кешеләре. Инде төрле сәбәп монда бар. Шуңа карамастан алар менә авылда телебез сакланып бара. Авылларыбыз битеп бара. Анда инде менә теге нәрсә инде табиблар да азайып бара. Хатта инде шәфкать туташлары азайып бара. Фельдшерлар битеп бара. Авыллар битеп бара. Кайсы нине өлкәне, кайсы төбәкне алмагыз. Авыллар битеп бара. Элек безнең шул СССР чорында татар авылларына ышаныч булган, таяныч булган, шулар телне саклап килгән шулар булган. Чөнки мин әйтәсе килә, мин вакытында педагогия институтының тулай торган чакта авылдан килгән анда бик күп татар кызлары һәммәсе татар телендә сөйләшәдер. Миңа хатта мин Оренбур өлкәсендә урыс, казак арасында үскән кеше, безнең сүзләр инде буталып беткән, шунда мин алар белән тырышкан чакта татарча сөйләшергә, алар миңа теге үркеп торалар ди менә. Ништер курккан кебек теге. Шулай миңа карап, шулай шикләнеп карап торалар. Бу нинди адәм? Алар бит аңламадылар мин каяндыр килгән татар дип. Алар акыллары җитеп турсамы, әллә башына фикер килеп турса, менә бу ерактан килгән, менә бу татар адәм белән сакланырга кирәк. Урыс, казак арасында турып, телен саклап калган. Шулай дип, иченнән ул ничектер канагатьләнергә тиеш. Менә кеше ничек үз телендә дөрес сөйләмәсә дә. Алар инде Татарстанда яшәп, алар уйлагандыр инде менә бу телне белми, бу нинди надан кеше икән. Бу надан кеше инде урыс авылында торган, урыс мәктәбенә йөргән, урыс радиосын тыңлаган, урыс газетләрен укыган, урыс телевизор караган, клубка барып урыс телендә кино караган, урамга чыгып урыс телен ишеткән, бөтен җирдә. Шуңа күрә инде ул сокланырга да була. Ушул теге инде шит кешенең теле кайда таралган, шунда торган кеше татар, алар белән сокланырга кирәк. Алар аңлап җитмичә, ул теге дөрес сүзне кулланмаса, ништер нәрсә без әйтә, кырын карый иде. Хатта мин редакция эшләгән чакта кайтадырым редакциядән кибеткә керәм дә, анда кибетче тора. Мин инде бер нәрсә сорыйм, ул миңа җавап бирә. Минем акцентсыз урысча сөйләшәм, чөнки урыс арасында торгач, ул мине урыс дип уйлый, ипле генә сөйләшә. Мин инде моның җавап биргәндә акцентын сизәм дә, татар кешесе икән дип мин татарча тырышам сөйләшергә. Ул бигрәк тә миңа ничектер кырын карый, ошап та җитми мин арага. Монсы да аптырап тора, бу каян килгән икән, бу нинди надан татар килгән икән дип. Күрдегезме? Урыс әйтә, как посмотреть ди. Шуңа күрә, әгәр дә алар монда тәрбияләнгән, мәсәлән, үзенең татар арасында, аларга бик уңай. Алар телне дә беләләр, онытмыйлар. Без, мәсәлән, Оренбур өлкәсендә анда әйтеп булмый бит, менә татар бар инде Осетия районында, мәсәлән, анда 60% татар авыллары, мәсәлән.
Анда хатта безнең теге мин икенче видеода сөйләгән идем. Безне телне хөрмәт итеп, алар халыкны хөрмәт итеп, телне беләләр, кулланалар дип шунда әйтәс килә. Без университетта укыган чакта минем белән бергә Асики районыннан, Татар авылыннан килде бер мордва кызы. Аның анасы бер килеп чыккан, саф татар телендә сөйләште. Ике урыс кызы килде. Кирьянова дигән, берсе Рита, берсе Ирина дигән. Иринасы дигән өлкәнрәк. Ансы икәү дә шул журфакны журналист факультет тамамладылар. Иринасы хатта саф татар телендә сөйләшәдер. Күрдегезме менә? Нинди ул теге нәрсә инде Хаким, ягъни мудрый дип әйтәләр урысчаны. Төркчә бар, хаким правитель бар, мәсәлән, хаким бар, мудрый, мәсәлән, сүз аңлашыла, шулай. Алар шундый адәмнәр, аңлаганнар, татар арасында торып, нигә бу кимия кирәк, бу нигә тел миңа кирәк дип уйлап тормаганнар. Урысмы, мордвамы, тырышканнар татарча өйрәнергә, татарча сөйләшергә, татарлар белән йөришергә. Ә безнең татарлар хатта татар арасында торып, нигә кирәк миңа татар теле? Әле кайсы вакытта әбиләр дә хатта оныклары белән тырышалар урысча сөйләшергә. Мин аны бер вакытта мазаклап та язган идем әле. Үзе юньләп урысча белми, инде сынук, куди ты пошел дип телен ватып, инде шул оныкларын үзенә калса урысча сөйләшәләр, урыс балалар, урыс оныклар, урысча оныклар белән сөйләшәләр. Бу минемчә инде әллә кайчан кирәк вакыты килде. Сәхнәдә менә миңа хәзер бу авторский права дип кирип китсә видеога, авторский права дип чыгар әле. Менә алар сәхнәдә безнең артистларга вакыт инде килде. Шулардан көләргә менә. Ничек алар әбиләр безнең авылда үзләре юньләп урысча белмичә тырышалар. Безнең бит әти-әни юньләп белмәсә бигрәк тә әни. Ул бит тырышмады безне урысча сөйләшергә. Балам, әйдә урысча сөйләш, чөнки син мәктәптә үзеңне күрсәтерсең дип. Юк. Киресенчә алар безне тыялар, урамда я нәрсә мәктәбендә, я урамда урысча сөйләшерсең дип. Без өйдә агайны, мәсәлән, урысча сөйләшсәк, урысчалар безне тыялар урысча сөйләшергә. Менә шулай алар шуның аркасында безгә телне саклап калырга ярдәм иттеләр. Хәзер ул, мәсәлән, бер минем туганнарым Мансый мулла булып йөри, Мансый мулла булып йөри. Алар минемчә туган телендә вагаз башлаган чакта беренче ата-аналарга рәхмәт укып, урыннары җмакта булсын дип, шундый дуга белән башлап җибәрсен. Чөнки алар менә хәзер инде авылдамы, кайдамы килеп чыгыш ясыйлармы, инде хутба белән чыгалармы, вагаз беләнме, нәрсәдер бездә шул үгет насихат тиләр бирәләр, тагын нәрсә. Алар әгәр дә ата-ана безне вакытында игътибар итмәсә, татар теле кирәклегенә, алар вакытында безнедән таләп итмәсә, ана телендә, туган телендә сөйләш дип, бәлки җәмәгать булмас хәзерге хәл. Алар кайда өйрәнер аларны? Чөнки бездә менә хәзер инде элек татар авылның читендә бер татар чите дип атыйлар, ул революция кадәр анда базар урнашкан. Хатта шундый зур базар булган, мусулманнар бик күп булган, күбесенчә татар инде анда. Шуңа күрә анда безнең теге Хусайнов дигәннәр, миллионерлар бер туганнар, Әхмәт бай, Махмуд бай, Гани бай, алар шул теге таштан салган, алар Рәсәй күләмендә әллә 50 мәчет, бер 30 мәдрәсә, шул менә мәчет таштан салганнар.
Хатта ул Покровка авылыбызда Майданның сәүдә алып барган Майданның бер шитендә 1913 елны агачтан салган, күрдегезме, игътибар агачтан салганнар чиркәү. 10 ел элек аңа кадәр татар байлары безнең авылда таштан салган. Анда менә мәсәлән зур авыл бар күршедә. Бездән күп миканында 10 мәсәлән 30-50 чакрым бездән 60% татар. Шунда да карамастан безнең анда әнинең атасы ишан булган. Әле сөйләгәннәр 4 хат 16 баласы бар дип булган. Шул хатта анда мәчет агачтан булган ул. Анда теге казачи станица дип атаганнар. 40% урыс булган, казаклар инде казачи, 60% татар булган. Аз дигәндә. Шунда хатта шу карамастан татарларның мәчете агачтан булган. Аны вакытында инде без бабай теге революциясын тыйганнар инде аны. Шуңа күрә ул теге мәчеткә бик йөртмәгәннәр. 30 елларда бигрәк 29 токтатканнар. Анда мәктәп ачканнар. Шунда бер акылсыз ханыммы мәктәптә шул утын ягам дип, пиш ягам дип ашык калдырып киткән. Шул утын янып, агач мәчете янып киткән иде ул мәктәп бинасы инде. Ул хәзер аның яңаны төзгәннәр, инде минемчә ул менә безнең районга килсәк, иң бәхетле дип санаса була. Чөнки безнең авылда ата-бабаларыбыздан калган таштан сылган теге кыр таш дикий камень диләр, ракушняк ди Арес ягында, монда дикий камень дип атыйлар. Кыр ташым нәрсәме? Шуннан салган мәчет сакланып килгән, аны хатта шул язмышы күрдегезме? Безнең телебезне татар теле бүтән менә мәсәлән татар халкына, тугандаш халыкларның, төрки халыкларның телләренә, язмышына якын. Нигә дисәң, чөнки кайда мәчеттән салган, мәчетне таштан салганнар, сакланып калган, кайдадыр агачтан салганнар, янып киткән, биткән ул мәчетләре. Шул кебек безнең авылда мәсәлән, телдә мәсәлән, ул шундый каты нәрсә инде рәвештә саклап барганнар телне. Шуңа күрә телебездә сакланган. Телебез сакланган шуңа күрә. Бүтән җирдә телебез битеп, юкка чыгып, мәсхәрә булып, исеме генә кала. Кайсы мәсәлән шәһәрләрдә бигрәк тә минем туган өлкә, Оренбур өлкәсе, Төстүбә, ягъни Солилецк, революция кадәр Илецкая защита дип аталган. Аны әйтәсем килә 1896-мы, 97 елны бәлки санны алганнар. Сан хисап. Шунда 10,000 халык шәһәрдә 23,5 бөтен, ягъни процент татар булган. Татарның ничә мәчете булганда аерым тагы сөйләрмен, аны интернетта табырсыз. Менә хәзергә кызганычка каршы мәктәптә булган татар мәктәбе. Татарлар анда брас телен югалтып бетерделәр. Күрдегезме? Алар инде һәр 4нче кеше шәһәрдә татар булып, телен саклап калмаганнар. Безнең авылда мәсәлән телебезне саклаганнар. Менә тагы 4нче бүлекне дәвам иттерим, чыгарым, әмма минем теге заряд аккумуляторы 15% калган дип мине әйтеп торамы да, хәбәр итеп тора. Шуңа күрә мин тамамларга, мәҗбүри тамамларга тиеш. Сезгә инде белмим, килештеме, юкмы, әмма мин үземне ишемне бушатып сөйләдем, урысча әйтәләр. Теге электә әйткәннәр бер заманда бер милләттә латинда. Оныттым инде ничек урысча тәрҗемәсе, я сказал и душу облегчил ди. Мин ишемне бушатып сезгә сөйләдем. Сезгә ишеме юкмы, үзегез карагыз. Минемчә бу
темаға біреу де бейтарап қалмасқа тиіс, чөнки бұл һәммә безгә якын туган телебез. Төрки халыкларга бигрәк хәзер яңа тормыш, яңа вакыт килә. Вакытлар без инде берләшә башладык, Аллага шөкер. Төрки халыклар шуңа күрә безнең һәр кайсыбыз телебезне сакларга тиеш. Һәм әйттем бит беренче чыгарышта, бер-беребез тугандаш халыкларның телләребезне өйрәнергә тиеш. Җәмәгать, шуның белән тамамласым килә. Исән сау булыгыз. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Имин булгас.